Мы поздравляем всех с великим днем, с днем нашей славы, с днем Победы. Ибраһим Шаяхетдин улы Валиев 1945 елгы Совет-Япон сугышында 2-нче Бөтендөнья һәм Тын океанындагы сугышларында катнашкан ветеран. Ибраһим Шаяхетдин улы хәзерге кадәр Яшьлүзән муниципаль районы ветераннар советының иҗтимагый тормышында катнаша. Барлык чараларда һәм әлбәттә 9 май җиңү көнен бәйрәм итүдә дә читтә калганы юк. Ибраһим абый Японияны җиңгән өчен медале, Совет армиясе һәм Хәрби диңгез флотының 30-нчы еллыгы медальләре белән бүләкләнгән. Как моя коллега сказала, встретимся через год. Это целая планета, с края до земли рукой не достать. Перекресток звездных рек, вижу я на карте небо, нам-то надо летать. Витька подруга контируется с черной ордой. Триста веселых друга, экипаж машины боевой. Олег, здравствуйте, заглянул в соседний сад. Табака собирает виноград. Краснею, захотелось вдруг сказать, станет над рекою сорокалетние Удержать песнями Маринку. У меня девчушки на душе веснушки, с ними я какая, всегда заводная. Ах, Этот день мы приближали, как могли. Это день победы. Порохом пропал.